Достым, кара әле, күктә Салават күпре балкый. Кешеләр Салават күпренең килеп чыгышы белән бик күптәннән кызыксынганнар. Бу табигать күренешен алар күпләгән ышанулар, риваятләр белән бәйләп караганнар. Борынгы греклар, мәсәлән, аны күк белән җирне тоташтыручы күпер дип санаган. Бу күпердән, алар фикеренчә, кешеләр белән алалар арасында илче булган Ирида йөргән. Кытайда Салават күперен җир белән күк берлеген булдыручы күк аждаһасы дип атаганнар. Борынгы славян риваятләрендә фәрештәләр Салават күпере буйлап җиргә төшкән һәм елгалардан су алып, аларны болытларга салган. Соңыннан исә бу су яңгыр булып җиргә яуган имеш. Һава торышын билгеләргә ярдәм итүче күп кенә ырымнар да Салават күпере белән бәйләнгән. Мәсәлән, бөек һәм төкә күпер яхшы һава торышына, ә түбән һәм сизәк Салават күпере начар һава торышына юралган. Ә чынлыкта Салават күпере ничек барлыкка киләсең? Бу күренешне яңгырга кадәр яисә яңгыр явып үткәннән соң гына күреп була. Бу вакытта кояш нурлары яңгыр тамчылары аша үтә. Һәр яңгыр тамчысы призма ролен үти. Шулай итеп, ак төстәге кояш нуры 7 төскә: кызыл, кызгылт сары, сары, яшел, күк, зәңгәр һәм шәмәхә төсләргә бүленә. Төрле тамчылар бу төсләрне төрлечә авыштыра, шуңа күрә 7 төсле буй-буй юл спектр барлыкка килә. Җирдә без аның яртысын дуга рәвешен генә күрәбез. Ә менә биек тауга менсәк, яисә очкычка утырып күккә күтәрелсәк, без Салават күперен тулысынча күрер идек. Ул әйләнә формасында. Салават күперенең ничек барлыкка килүен иң элек Аристотель аңлатып биргән. Ул аның кул белән тотып карый торган әйбер түгел, ә күзгә күренә торган оптик күренеш булуын ассызыклаган. Ә менә аның 7 төстән торуын Исаак Ньютон билгеләгән. Ә синең Салават күперен күргәнең бармы?